Әйдәгез. О, ардым. Әтигә шалтыратыйм әле. Алло, әти. Ау, кызым. Кайчан кайтасың? 2 сәгатьтән мин эштә әле. Ашарга алып кайтырмын, кибеткә керәм. Ярар. Әти 2 сәгатьтән кайта. Ашарга китертим әле. Алло? Исәнмесез? Миңа картошка фри, пицца, компот. Ярар. Кая, озак йөриләр. Шылтыратым әле. Алло? Ого, шулай тиз? Ашыйм әле. Бәрәңгедән башлыйм әле. Ух ты! Ням-ням. О, пицца! Ух ты! Компот! Тәмле бит бу. Кызым, сәлам. Мин кайттым. О, нәрсәләр ашыйсың син? Пицца. Пицца. Кая, тәмлеме? И монда бәрәңгеләр ята. Кызым, бу бит китертелгән пицца. Бәрәңгесен качырып куйган. Кызым, болар бит балаларга зарарлы. Кая, компоты да кибетнекеме? Кызым, болар бит бөтенесе дә зарарлы. Боларны балаларга ашарга ярамый. Ник ярамасын, бик тәмле бит. Тәмлелеккә тәмледер дә, ләкин бик файдасыз. Боларның бөтенесен ашасаң, кызым, эшең авыртырга мөмкин. Ә мин сиңа кибеттән беләсең килсә, бик тәмле файдалы ризыкларны алып кайттым. Нинди? Хәзер күрсәтәм. Болар белән сау булашып торабыз. Фокус. Ахалай-махалай. Менә, рәхим ит, каймак, кура җиләге, карлыган, кишер. Бер дигән искиткеч тәмле һәм файдалы ризыклар. Рәхим ит. Мин моны ашамыйм. Нигә дә кайттың, соң кайтам дидең бит. Кызым, файдалы җиләк-җимешләр ашасаң, күзең әйбәт күрә, аяк кулларың таза сау, сөякләрең нык була. Әнә куян кебек сикереп тә йөри алырсың. Куян кебек? Кызым, ә син куян кебек сикерә беләсеңме? Беләм. Әйдә күрсәт әле. Дуслар, әйдәгез бергәләп куян кебек сикерәбез. Менә кишерне вакытында күп ашамаганмын. Ничек куллар? Болаймы? Әйе. Өстәлне узарга кирәк, сикереп әйдә. Оп! Дустым, кайсыгыз биегрәк сикерде? Әти, күрсәт инде, тунны салдым. Кил күрсәтәм. Менә монысы кура җиләге. Бик тәмле. Менә пицца ашап утырганчы. Я, ничек? Тәмле. Ә менә монысы? Менә монысы карлыган. Оп. Кызым, әйдә менә кура җиләге белән карлыганны куй әле. Бераз суы да төшсен. Оп. Кура җиләге белән карлыган хәзер беләсеңме нәрсә белән бутыйбыз? Юк, шайра. Каймак белән. Ә ул тәмле булачакмы? Менә хәзер ашап карарсың. Нәрсәгә ошаган? Йогурткаймы? Ай, мин ашап бетерәм алайса. Юк. Ярар, мә. Тәмле булсын. Рәхмәт. Монда нәрсәләр булды? Кура җиләк. Монсы? Ка. Карлы. Карлыган. Дөрес. Һәм без аларны нәрсә белән бутадык? Каймак белән. Дөрес. Ә кишер күзгә файдалы, шулаймы? Әйе. Кара, бу сүзләр, җиләк-җимешләр бөтенесе дә К хәрефенә башланды. Ә син К хәрефенең нинди икәнен беләсеңме? Күрсәтимме соң? Әйе. Мин монда. Исәнмесез. Ашларыгыз тәмле булсын. Рәхмәт. Рәхмәт. Әти, кара әле, К хәрефе бүтән хәрефләргә охшамаган. Башка хәрефләр кебек түгел. Күзлек тә кигән, китап та тоткан. Әлбәттә, охшамаган. Чөнки татар телендә бик күп сүзләр миннән башлана. Мин фәннәр кандидаты. Бигрәк күп шул. Каймак, карлыган, кура җиләк, кишер, кабак, кадак, калак, катырка, коймак, койма, кояш. Күлмәк, күбәләк, Казан күңеле әлифба. Әфәрин, бир бишле. К хәрефе. Без сиңа башланган сүзләрне саный-саный арып беттек хәтта. Әйе. Әфәрин, бик күп сүзләр беләсез. Мин бик шат. Рәхмәт. Безне караучылар да шулай күп беләләрме икән? Хәзер яныгызга киләм, тикшереп карыйм. Дуслар, бүген тәмле итеп ашадык та яңа сүзләр өйрәндек. Миңа Миңамы? Юк, миңа. Юк, миңа. Юк, миңа. Ярар, миңа кишер дә бара. Күзем әйбәтрәк күрә башлар. Мин дә ашыйм әле кишер. Мә? Тәмлеме? Дуслар, безгә лайклар куегыз, безнең каналга язылыгыз. Бу пиццаны качып ашасам да була миңа. Миңа да ошым әле бер. Әйтик.